Марсель Махмутов! Қиылған дейдім ба? Яңадан қарағыз әлі. Қиылған тігі со звездочками дышыны. Қиылған дейдім. Келеплер ашибіз, келеплер ашибіз. Кстати, Марат Клубник мен абигуши. Мен mesela ғұмыр бойы әйме бірер кинода түшірге қиялланып өстім. Һәм әлде шулынды қиялда яшайым. Менен шыға ма жоқ ма? Мен ол передача бигуши. Заочный курс Марселя Махмутова? Бірінші татар хоррор болашақ. Анда ешшіксіз қотнышыға дейін. Түберекледі бара. Все, рахмет. Жылығат біз ілі қойларға кіріп еттік. Сенде вирус. Айтам, мен бит бұл кішілеріні білмеймін, мен бұларға нәрсе сүйнеймін. Дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың. Eyde o miniki gelin. Сәлем, достар! Ассалаумағалейкум, жаңағы сендермісіз баршамызға да. Сіз көресіз, біз бүгін ғажайып шат. Чөнки бүгін бізде қонақта. Тәқдим етейме? Актерлық ұсталығы бойынша білім беруші білгіш, сценарист, режиссер, әлі өзі де актер, һәм түрлі шаралар алып барушысы, һәм әлі оның турында сөйлей кетсең, әйме, шул қадар көп қысқаша ғына әйтсек. Бір гіне істеймелі. Әйдәді. Вазифасында клипмейкер. Дұрыс айтты бі мен? Дұрыс. Дұрыс! Демек ол Марсель Махмутов! Мен сен дұрыс тағдым еттім бе, дәйме, Марсель? Жемон апарат. Холодный Факапес, фонтаны. факапес. Факапес шықты деп, секірет. Айда былай баршы. Нешік хәлләр? Бүтін сіз әйкен сөзізге шандым. Нешік хәлләр? Хәлләр Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Yok, шынлап та білесің ме, біздің көп кіне артистлар, жыршылар, нәқ міне Марсель білән ішлерге қияллана, әл бізде қонақта. Міне бір қам шуннан башлайық та енді. Әйбәлі. Марсель, сімейдіңді қазір татар эстрадасының баш режиссер. Десекте жүріс, елғыш бұл. Камал театрының өзі режиссер бар, әйме, Тинчуринді қайма. Татар эстрадасының өзі режиссер бір қачанда болғаны үйге, әйме. Мен тұруда вообще ойлаған жоқ дұрыс. Бля, көресің ме? Біз сені шындай мені вазифаға көтердік та қойдық. Біз. Татар Ләкин эстрадасының баш режиссері. һәр вақыт нендейдер шәп клиплар төшірге тілейлер екен, нәқ міне сиңа мөрәжәғат етеді. Дұрысы шул бит инде, әйбет, Марсель. Білесің дұрыс нәрсе, Роберт мен аңларға тиеш. Біз ижад кішілері боларақ, бізге бірінші ұшырақта теген нендейдер баш режиссер болу тілегі түгіл. Ғұмымен проект қызық болғанда, тамашашыға нендейдер уникаль продукт тақдим ете алғанда, міне шул вақытта сен жегелі бішлейсің. Шуңа күрә шулай ол бәлкім. Өз ішіңнен тәғдім Яғни, сенің ішлей білуіңні аңлап келеді, шынай бет? Шулайдыр деп шанасы келе. Жеңілмесің ұммен татар эстрадасына? Татар эстрадасы шуңқатлы біздің түрлі шәхіслер, түрлі артистлар. Ләкин алар бик аз, түрлілері. Қолғанлары бір түрлерек. Қолғанлары да қазіргі вақытта эстрадада нендейдір орын алыр үшін түрлі болуын аңлай. Түрлі болуырға керек екенлігін аңлай. Қазіргі вақытта бейттігі өзіңіз білесіз, мен сізге нендейдір яңалық ашмайым, мотор жырлап, тәтигіне басып тұрып, һәм максимум бір орыннан екінші орынға барып келіп, гитаристқа нәрсәдір пышылдап әйтіп келу, қазіргі вақытта енді нешіктір артқы позицияға кетіп бара. Ләкин, міне соңғы бірінші күнілік Вадим Захаровның концерті, дұрысыңыз айтканда мені біраз ғана фикірлерімні өзгәртірге мәжбүр еттің. Чөнки юғиса біздің тамашашылар арасында түрлі қатлам бар екен. Шынлап та міне шушы жырға, мен мәселен өзімді андай концертта отырыр едім. Чөнки біздің көз міне шушындай шурлы шоулар көріп арыған, күнекен. Біздің тамашашыға нәрсе керек? Зор экран болсын, артист максимум бір 7-8 тапқыр шешінсін, кейінсін. Концертта күлмәк алыштырсын, әйтек композициялары бейті атырған болсын көбірек, һәм инде татар көңілі нелер күлмей деген фикір білән максимум драма болса концертта. Менә ул шәп концерт инде. Сен Вадимныкын қарап ем, шоу түгел бит, концерт. Һәм концертта җырларның күбесе аларга таныш булырга тиеш. Хитлар инде, хитлар. Әгәр дә өр-яңа җырлардан гына торган концерт була икән, халык аны кабул итми. Хитлар җырлар. Без белмәгән җырлар җырлады дип кайталар. Дөрес. Тагын бер момент бар. Хәзерге вакытта эстрада артист һәм җырлау һәм сәхнә генә түгел, син үзеңне шулай ук социаль челтәрләрдә дә бик актив рәвештә пиар үзеңне тәкъдим итәргә тиеш тамашачыга. Пиар. Бу
игътибар итегез, менә Вадим Захаровның әйтик, үзенең социаль челтәрдә ничек пиар иткәнен күргәнегез бар? Күргән социаль челтәрдә син шул тегән не? Әй. Тыелган Инстаграмда дисеңме? Тыелган дидеңме? Тукта, тыелган дидеңме? Яңадан карагыз әле. Тыелган теге созвездочка мен düşүрүп, тыелган дидим. Әйе, шуның турында сүз бара. Бара бер шунда чыга бит. Тыйылган булганга күрә. Хәзерге вакытта менә шушы эстраданың яңа тенденцияларын күздә тотып, ике тамашачы барлыкка килә безнең. Берсе чынлыкта шоуга йөрүче тамашачы, икенчесе шоу түгел концертка йөрүче тамашачы. Менә миңа калса хәзерге вакытта эстраданың хәлләре шулайрак. Шоу үзегез беләсез, ул күп акча чыгарга тәкъдим итә. Анда бюджет кирәк, анда үзегез беләсез. Димәк, син Вадимның концертына барып кайтып карадың. Үз фикереңне чыгардың инде, мен буразган анализлар ясадың. Димәк, син Айрат Ильясовтан үзгән инде булса тәҗрибә итеп тартып алдык, әйме шунда. Шулай бит инде. Юк, Айрат Чөнки Ильясов- ул концертның режиссеры Айрат Ильясов. Мин аны төшергән, ул шулай дип әйтте инде, әйме. Монда димәк, ике режиссер не очрашты, әйме, фикере. Берсе менә Айратныкы, берсе менә синеке. Мен шуны әйтәсе килә, минем беркем белән дә ярышасы килми. Юк, ярышы түгел ул, барыбер. Айрат Здравый конкуренция. Айратны мин хөрмәт итәм, аның концертны классик дәрәҗәдә яхшы куюына һичшиксез бернинди шигем дә юк. Әйе. Андый катламда кирәктер ул, шуңа күрә әйтәм. Менә ике катлам барлыкка бар безнең. Менә минем шушыңайдан бер Конкуренция. соравым бар. Менә ул катламнарны ничек аера аласың син алдан ук? Әйе. Син бит инде төрле дәрәҗәдәге концертлар оештырасың, шулай бит? Төрле дәрәҗәдәге түгел, төрле катламнар өчен дип әйтик, менә шу ике катлам өчен дә. Мисал өчен, менә Ринат Муслимовны искә алу кичәсе булды. Ул бераз нәрсә генә әйтсәк тә классик рухтарак үтте, ягъни гәрчә анда төрле иҗади кызыклы моментлар кертелеп Алымнар, җибәрсә, әйе, әйме? алымнар. Әйе. Шул ук вакытта син башкаларга да концертлар куясың, анда күбрәк шоу өстенлек итә. Менә син аларны ничек аера аласың? Аера беләсең. Тегендә җитдилек инде. Аудиториядан әлбәттә. Бу җырчыга карап шулай эш ителәме? Беренче очракта җырчының бу әйберне тарта аламы, тарта алмавына нигезләнә. Күп кенә без бит инде күп кенә артистлар тик үзебезне сольный концертта тегендә утлар, монда бер 32 биюче, ударныйлар. Бу яктан шахтадан кемдер күтәрелә гитара белән битен астында. Шулай итеп күз аллый. Чынлыкта исә без барыбер нәрсә дисәк тә бюджетка төртеләбез. Бары әйбердә акчадан тора җәмәгать. Әгәр дә мәсәлән, белмим, берәр инде татар эстрада артисты әйтик. Кирәгеннән артык бер 4 тапкырга күбрәк акчасын шоуга кертсә, бәлкем Әллә ниләр ясап бирә алабыз диген. бәлкем Шулай. уровеньне күрсәтергә мөмкин булыр иде. Әйе. Анысы шулай. Снупдог белән мәсәлән. Кемгә куярсың син? Беләсезме кемне? Винарис егет бер. Бу парадоксаль шундай не әйме, пара. Әйе. Бигрәк кызык килеш чыгыр. Не. Башта Снопдог. Бобчинский, Добчинский. Китам. Бу Марат Кубников гафу итегез, бу башка никс. Парад Марат Кубников беләсезме? Әйе. Чиләкләр ашыйбыз, ладно, битен ашыйбыз. Но бу шәп не на Кстати, самом деле. Марат Клубник миңа бигышый. Мина вот Нәрсәсе Белмим, белән? бәлкем образдыр, бәлкем аның эчке дөньясы шундыйдыр, ләкин ул шундый ихлас, шундый ичкерсез. Сез ул сүзләрне беләсез? Әйе, әлбәттә. Юк, чынлап та һәрбер эштә Юк, туктал айтып, син беләсең бу сүзләрне. Театр актеры булырга укыган егет ничек менә шушы өлкәгә кирип китте? Мин гомумән үземне актер, мин әле дә үземне актер итеп хис итәм. Син беренче очракта кем дигәндә, мин никтер белмим, бәлкем шулай шул хәтле безгә театр көллиятендә сиңгәндер канга, шул хәтле җанга сиңгәндер. Моның өчен мастер Милдар Хайруллинга Сезнең курсыгыз шундый иде, Рәхмәт. Марсель. Бу искиткеч курсы. Бу бик Ул, менә дустана мөнәсәбәтләр. Иҗат дигән әйбер шул хәтле җанга сиңде һәм актерлык һәм шушы әле дә мин үземне актер дип хис итәм. Иҗат белән ни өчен төрле теге почмакларын тартып караганга дип әйтәм. Бу очракта бары тик мин иҗаттан башка берни дә эшлисем килми һәм белмим. Шуңа күрә мин бары тик иҗат белән шөгыльләнәсем килә. Сәхнә. Бары тик сәхнә генә. Миңа бу кызык. Миңа иҗатның төрле ягы кызык. Мин Да, мәсәлән, әйе. гитарада уйнарга яратам, фортепианода уйнарга яратам, җырлар чыгарга яратам, баянда уйнарга яратам, күптән түгел ударныйда уйнарга яратам. Миңа барысы да Өйрәнде. барысы да бик кызык. Шуңа күрә мин үземне
теге бер направлениедә түгел, иҗатның бөтен төре белән дә әзрәк. Сынайсың үзеңне. Әйе, сынап Монда карыйсың чебетеп килә. карыйсың, монда чебетеп Әйе, карыйсың. әйе. Шуңа күрә син хәзер үзеңнең дә бит әле менә курсларын ачып җибәрдең, әйме? Актерлык осталыгын өйрәтәсең син анда. Әйе. Менә ниндирәк курслар ул? Кемнәр килә сиңа? Менә шулар турында да генә Юк, сөйләп китсәң. бу реклама буларакмысың нәрсә? Булсын. Нишләп? Сиңа килгән укучылар дип әйтик алар, әйме? Аларга карап, алдан ук бәяңне бирә аласыңмы? Менә моннан яхшы актер чыга алыр иде. Юк, бу бик кызык иде. Анда Илвинасы да бар, әйме. Анда тагы берсе бар, анда да Марат Мухин, мәсәлән, теге. Марат Мухин була. Сен үтә алмыйсың та. Илвина, молодец. Һәрбер кешенең дә бит инде үзенең ниндидер таланты була, әйме? Менә мин мәсәлән гомер буе, әйме, берәр кинода төшергә хыялланып үстем, һәм әлдә шундый хыялда яшим. Менә миннән чыгамы, юкмы? Юк. Актерлык осталыгы Тик кенә утыра әле. мин дә әйтим. Пожалуйста. Бәлки сез үзегез генә җавап бирәсез. Менә бу передача бик үше. Тустрарга кергән күрше кебек ди. Буларның үзләренең сөйләшүләре монда бар. Актерлык осталыгы буенча, актерлык осталыгы. Актерлык осталыгы дәресләрен эшли башларга минем күптәнге хыялым бар иде, ләкин мине бу эшкә барырга минем ярдәмчем уң кулым Наилә этәрде. Әйтәгез, бу шөгыльне сез наставник буларак һәм иҗатны алга этәрергә кирәк дигән фикер белән мин бу курсларны ачып җибәрергә булдым. Берсен әйткәндә башта теге нәрсәдер ачып җибәргәндә борчыласың бит инде. Булмас, итмәс дип мин кызык өчен генә әйтергә ярамаган Instagram шелтәләренә әлбәттә. Әйе. Шуннан соң без үзебез дә аптырадык, бик күп кешеләр җыелды. Без моны башлап җибәрдек. Без бер потокны чыгардык, алар белән спектакль куйдык. Алар арасында юристлар, бухгалтерлар, парикмахерлар, ит сатучылар, балык сатучылар, чәк сатучылар, юристлар, төрле профессиядә булган кешеләр бер сәхнәдә, бер спектакльдә катнашты. Мин аларга махсус сценарий яздым. Бу спектакльнең исеме неизвестный артисты, ягъни беркемгә дә таныш булмаган артистлар дип аталды. Һәрберсенең үзенең чыгышында үзенең монологлары булды. Без аларның ерак китмәс өчен аларның профессияларыннан чыгып, кайберәүләр белән кайберәүләрнең кемнең сәләтләре күбрәк сопротивлениегә барып, үзе без образ тәкъдим итеп, шулай спектакль чыгардык. Хәзерге вакытта безнең икенче потокта 12 кеше белем ала. Алар арасында танылган шәхесләр дә бар. Теге потокта да танылган шәхесләр бар дип беләсез. Без күзәтәбез. Шулай ук менә индивидуаль рәвештә бик күп танылган кешеләр йөри һәм килгәли. Килгәләп китәләр шулай. Кызык. Икенче потокта без менә шушы белем алучылар белән кыска метрлы фильм төшерергә исәп бар. Һәрберсенә шулай ук төрле образлар язып. Ит сатучылар, юристлар, анда башка һөнәр ияләренә бу Алып курслар баручылар. нигә кирәк? Беренче очракта, әлбәттә, кеше ни өчен килә? Үзенең эмоциональ халәтен тиешенчә, тиеш дәрәҗәдә кешегә җиткерә алмаган өчен килә. Хәзерге вакытта менә шушы күп информациялар заманы вакытында кеше күбесенчә күп эмоцияларны экран аша күреп күзәтә. Үзе аларны чыгармый. Кешегә элементарны үзенең эмоциялар бит күп төрле. Без бит инде ничек шатлык, кайгы, ачу чыгу шуларны гына белеп күнеккән, ләкин аларның шулай ук музыкада полутона булган сыман, диезлар, мибольлар булган сыман, эмоцияларның да төрле тоннары бар. Һәм менә шушыларны дөрес иттереп үзеңнән чыгару, ягъни аларны башка кешедә укый белү, менә шушы очракта килә иң беренче актерлык осталыгына кеше. Бер. Икенчесе, әлбәттә, күп кешеләрнең хыялы яшьлектән сәхнәдә булу. Һәрбер сәхнәгә чыгып карамаган яки чыккан, ләкин тиешенчә анда булмаган кешенең гомер буена башында бер фикер. Мин сәхнәгә чыккан булсам, мин бу Башкарып. Вадим шикелле генә булыр идем мен. Үземә бирегез сәхнәне. Җырчымы инде бу? Мин әнә заманасында Арша клубында, хәтерләсәгез. Хәтерләмисезме? Дояркаларга концерт куйган. Хәзер исегезгә төшерәм. 7 минут кул чаптылар. Чәчкәләрне. Güzel. Намекать итә бит инде син. Аңладым дигән буласың, аңламадың бит. Икенче поток белән кино төшерәләр. Краткометражка. Син моңа нәрсә дигән, моңа кадәр нәрсә дигән? Икенче поток гафу итегез төгәлләнә инде. Төгәлләнә. Өченчесендә уже тулы метр. Өченче потокка без
әлегә чыкмыйча торабыз. Ни өчен? Чөнки тиздән интернет челтәрләрендә Ябалар мы? шушы курслар онлайн форматта чыгачак. Без инде аларны яздырдык. Ни өчен? Чөнки беләсез, бу эш бик күп эмоция, бик күп энергия һәм бик күп вакыт таләп итә. Ә мин сез әйткәнчә эстраданың режиссеры булганлыктан, үземнең күбрәк вакытымны кызыклы проектларга калдырасым килү сәбәпле, мин шушы курсларымны онлайн форматка җибәрергә ният кылдым. Ләкин менә мин беләсеңме, әгәр дә актерлык осталыгына укырга теләсә, мин шәхсән синең үзең белән шөгыльләнергә Менә, теләр. менә син әйткәне бу заочныйга әйләнә бит инде. Әйе. Заочный курс Марселя Мәхмүтова? Дөресен әйткәндә, мин хәзерге вакытта менә сценаристларны эзләү белән мәшгуль. Чөнки Ниндирәк сценаристлар? бу вакытка хәтле бөтен булган проектларның сценарийларын мин үзем яздым. Бу теге рәхәт һәм дөрес һәм яхшырак булса да, барыбер менә күбрәк проектлар булган сайын, вакыт күбрәк кирәк булган сайын, сценарная команда да кирәк була башлады. Команда киңәя. Әйе, һәм Эштә күбәя. кызганыч, сценаристлар бездә бик аз. Чынлыкта исә безнең татар мөхитен, татар рухын, татар эстрада рухын һәм төрле аудиторияның төрле булуын аңлап эш итүче сценаристлар бик аз. Әйе, алар аз. Аларны эзләргә генә кирәк дөресен әйткәндә. Һәм яңа проект буенча без менә Марк Project дигән бер егет белән таныштык. Әйе. Аның белән без тиздән яңа проект өстендә эшләячәкбез. Кашан? Ниндирәк проект? Беренче татар хоррор булачак. Хоррор. Хор түгел. Хоррор. Хоррор дим алар миндә. Жадаты хор белән түгел. Әлеге вакытта сценарий бар. Без сценарийсын инде Марк белән бергә килештек. Хәзер менә нәкъ шушындай һава торышлары, нәкъ шушындай күренеш. Юк, ул нәрсә буласың? Фильм буламы? Хоррор инде. Нинди шоу Менә кара. буламы? Берәр нинди бәйге Менә кара. буламы? Улаймы? Ой, син анда һичшиксез катнашырга тиеш. Һичшиксез катнашырга тиеш. Кино форматындагы ни? Кино форматында кыска метрлы проект булачак. Шәп. Вот и латынь. Декаленина. Калинина. Январь. Бил браса да сен. Айрат Ильяс тавышы белән. Не туда. Татар хоррор. Юк, ул Роберт Исламов тавышы белән. Ну-ка. Беренче татар хоррор. Без инде бераз гына хәзер интәбез, түгәрәкләнәбез һәм Йомбакланабыз. Түгәрәкләнәбез. Әйе. Без түгәрәкләнә бара. Все, рәхмәт. Вакыт җитте буга киткән инде. Бераз гына әйтәбез. Роберт, син ничек ябыктың? Мин спорт белән шөгыльләнәм һәм мин эшне ташладым. Мин Моны көтәң ярыймы? Моны әлбәттә инде. Ну тәмәке тарта зараза. Аңламый. Тәмәке түгел ул. Ул не электрон сигарет аңламыйлар. Шундый сасаның исе җәмәгать әйме? Гел әйткәләшеп бетәбез шушының белән. Тартмайды. Нәкъ синең тормышың кебек. Нәкъ синең тормышың кебек. Сасы нәкъ синең тормышың кебек. Нормальмы шул? Җәмәгать без әллә кайларга кирип киттек. Аннан чыгу кыйнрак була шул. Без инде монда әллә кайларга кирип китеп югалдык инде. Әйме хәзер шуның чыгар әмәле. Мин дөресен әйтәм. Алар нәрсә сорарга теләгәнен просто онытты. Әйе. Фикерләр чуалды. Инде хәзер монда ничек югаларга белмибез. Әйе, Марсель, бик зур рәхмәт сиңа, брат. Килгәнең өчен, отырганың өчен. Син искиткеч шәхесләрнең берсе менә. Чыннан да менә килешәсезме минем белән? Марсельга караучы камера килешәсез. Юк, чыннан да шулай. Марсель, бигрәк ничектер рәхәт синең белән аралашулар, сөйләшүләр, син шундый ачык. Ниһаять без синең белән соңгы тапкыр бер 10 ел элек күрешкәнбездер инде. Әйе. Син кайда эшлидер идең, кайсы театрда эшлидер идең әле сен? Казан 10 ел элек. Наилә, ул кая? Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры. Шунда. Шуннан киттең. Сәхнә сагындырамы? Сәхнә сагындыра иде. Хәзер миндә андый дефицит юк. Барыбер теге сәхнәгә чыгасың, күрсәтәсең, эшлисең, үзең дә включаешься. Миндә андый дефицит юк. Мин театрда киткәндә миңа режиссер дип әйтте. Синдә вирус. Юктыр барысы да. Син театрсыз яши алмаячак. Дигән иде. Мин яшәргә өйрәндем.
Һәм син юктырасың ул вирусны бит. Башкаларга да. Юкша бит инде. Шуңа күрә әйтте бит вирус. Ләкин барып сәхнәгә кире кайттың. Булып чыга Дөресен инде. әйтәм, театрдан киткәч, миңа ай сайын бер төшкерәйди гөл. Как будто Галискар Камал театрында Барам димин. Хытай, сөйләп бетерсен. не занавес ачылып китә. Мин театр Камал театрында да эшләп алдым 1 ел. Пәрдә ачылып китә. И мин басып торам, Шәүкәт теге Әлмәндәр Тимиров белән. юк, Әлмәндәр Карт. Әлмәндәр карт булып басып торам сәхнәдә. Үзеңдә. Шушы спектакльдә мин Әлмәндәр бабайны уйныйм икән. Пәрдә ачылып китә. Мин басып торам һәм шул вакытта сүзләрне онытам. Менә шулай уянып китәм мин шушы төштә. Куркып. Куркып. Раил абый килә дигән. Ник шундый төшләр менә миңа да андый төшләр. Кергәләде, хәзер соңгы вакытта керми. Соңгы вакытта сез ничек күрәсез төшләр? Мин төш күргән юк. Юк, мин күрәм, менә минем иң курыкканым миңа шундый гел төш күрә. Мин имештер киләм икән регистрациягә, церемониялы барга, тантананы башлап җибәргә Һәм торам. монда синең ирең өйләнә. Юк, һәм мин әйтәсе сүзләремне белмим. Әйтәм, мин бит бу кешеләрне белмим, мин буларга нәрсә сөйлим. Һәм уянып китәм. Менә миндә дә булган. Исәнмесез, бүгін Казанда -7. Без сезнең белән Урман белән бүген тайгак. Казанның иң матур Алмашын урыннарының нишан булып берсе. һава. Яңгыр ихтимал. Шунда. Ая. Менә иҗади кешеләр белән очраштан гел шулай инде, әллә нәрсәләр турында сөйләшә башлыйбыз. Дөрес әйтәсез. Дөрес әйтәсез. Аны сорамасам да О, мин дигәне. Синеңчә, безнең татар халкына эстрада өлкәсендә шул исәптән нәрсә җитми хәзерге моментта? Безнең ничек бәяләр идең син хәзерге торышын эстраданың? Бик түбән дәрәҗәдәме ул? Уртачамы? Менә синең профессиональ фикерең Татар эстрадасы миңа калса хәзерге вакытта үсү стадиясендә әлеге вакытта эзләнүләр стадиясендә дип әйтик. Һәрбер артист эзләнә, ниндидер яңалык кертергә тырыша. Бу уже яхшы фал. Теге ничек бар шулай түгел, элекеге проекторлар белән чыгып китү түгел, баннер асып, утлар чыгып, уйный алмый торган шул декорация ташучы Фәрит гитарада уйнап тора. Баянист һәм клавишада водитель. Алай түгел хәзер, Аллага шөкер. Андай әйберләр булса да, алар бик сирәк. Хәзерге вакытта артистлар белән профессиональ музыкантлар чыгыш ясый, бу бик әйбәт күренеш. Хәзерге вакытта күп кенә җырчылар чынлыкта исә тел тавышка җырларга яраталар. Һәм моның өстендә эшлиләр. Күп кенә артистлар вокалга йөри башлады. Хореография күренгәли башлады. Күп кенә җырчылар вокалга йөри башлады. Җырчылар вокалга йөри башлады һәм бу чынлап та Беренче тапкыр үз гомерендә дисең, шулай дип әйтергә. кайберләрен тыңласаң мин җырлыйм бит әле. Мин җырлыйм бит әле шуннан. Менә шушы әйберләрне күзәтеп, татар эстрадасы хәзерге вакытта үсү һәм эзләнүләр стадиясендә дип әйтәсе килә. Юлында. Һәм мин шушы татар эстрадасы белән бергә шушы ук уйланулар һәм эзләнүләрдә буласым килә. Мин алар белән бергә атлап барам мин. Режиссер Марсель Махмутов кемнәр белән беркайчан да эшләмәячәк? Яисә нинди җырчылар, белгечләр белән? Үз-үзенә ышанмаучылар белән беренче. Режиссер миңа калса ул психотерапевт булырга тиеш түгел. Күп кенә артистлар теге кирәгеннән тыш депрессив һәм нервланалар. Бу очракта бит инде киресенчә ниндидер позитив дулкынга эләгеп, режиссерга синең белән бергә хезмәт итүчегә, синең белән бергә эзләп табучыга ярдәм итәргә кирәк. Әйдә болай эшләп карыйбыз, әйдә тегеләй әйтәбез. Туктагыз әле, бәлки менә шулай дигән бергә фикердәшчеләр күбрәк булсын иде. Менә минем шулайрак итәсе килә. Или гомумән мин җырлыйсы килә, ләкин менә ничегрәк. Ләкин җырлый белмим. Юк, җырлый белмим түгел, ничегрәк үземне тәкъдим итүне әлегә белеп бетермим. Диючеләр күп. Шул очрактан тиздән инде бу өлкәдә эшләр бара, минем үземнең продюсерлык үзәген булдыру теләге бар. Менә бу яңалык бу. Менә шуны тәмамларга да кирәк бит инде, әйме. Вот к чему ты вел, а? Әйдә җитди булса сөйләшик. Синең бу фикерең турында Палил. Синең бу фикерең турында башкалар беләме инде? Белә. Күп кенә артистлар белә. Димәк, алар бармы инде теләүчеләр? Бар теләүчеләрдә. Бу шәп куралы. Һәм бар мин кызыксынган артистларда. Синең Һәм бу бар мин гафу продюсер итегез юк дип әйткән артистлар. Син продюсерлык үзәге җырчылар белән генә эш итәчәкме, әллә? Җырчылар, әлегә җырчылар һәм юмор өлкәсе минемчә. Юмор өлкәсе. Марсель,
Сен ескерткіш кіші. Көп қырлы талант иесі. Біз мында қазір тамақ қабаттаймыз әлі. Экономик шәхестері шундай бит. Юкшылап та қойсығына юнәлішіңні олма, сен әрбір өзің сөйлеген юнәлішіңде өзіңнің шын профессионал кіші білгіш болуыңны көрсетіп, дәлелеп, рослап келесің. Шуңа күрә сиңа бұл ішіңде уңышларыңны тілейсі келе. Һәм синең бу продюсерлык үзәгең дә алга таба чәчәк атсын иде. Аның уңышларына да сөйнеп яшәргә язсын. Бергә матур итеп, кызыклы, оригиналь, үзенчәлекле проектлар эшләргә насыйп булсын. Насыйп булсын, Алла берсе. Юк, син чамага аңа күрсәтәсең. Син миңа күрсәтергә тиеш ул кулыңны. Син чамага. Робертның шулай ук юморга һәм креативлыкка һәм гомумән ниндидер изләнүләрдә булуына мин иманым камил. Бу егетнең тырышлыгы һәм изләнүләре миңа бик ошый. Һәм синең белән дә берәр нинди проект. Иншалла күрербез әле. Менә күрерсең әле. Алай түгел күрербез әле. Күрерсең әле. Мин килермен синең яныңа дип әйтәм үзем. Бик зур рәхмәт, Марсель һәм сиңа монда килгәнең өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Ой, Марсель, көттек без сине. Без сине көттек. Синең килүең үзе зур безнең өчен шатлык. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сиңа. Ассаламу алейкум җәмәгать. Киләсе очрашуларга кадәр. Марсель, сиңа һәм синең гаиләңә бик зур рәхмәт. Синең кызың тоже бик сәләтле кыз. Хәзерге вакытта иң зур байлык ул сәламәттән тыш вакыт. Үзегезгә вакыт күбрәк калсын. Сәламәтлегезне кайгыртыгыз дигән сүзеңне. Юк, алай түгел. Кизеп атырсыз. Юк, бу минем сүзләр. Бу Марсель сүзләре түгел. Мин бары тик күрсәтәм генә. Үлем, Ассаламу алейкум. Сау булыгыз.